Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан яңа сыр телеканалында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада. Әйдә ТНВ-ға яңа сыр телерадиокомпаниясы бәйге игълан итә. Телевидение ул могҗизалар дөньясы, аның уңай яклары да, тискәре яклары да бихисап, әмма бу эшнең нечкәлекләренә төшенергә телисез икән, үзегез бирегә килеп эшләп карагыз. Удмуртияда мирас түбәк ара татар мәдәнияте фестивале гөрләде. Кадерле яткәрләрнең берсе, бу Коръән, шамалап моңа инде 200 ел, бу кулдан язылган Коръән. Гүзәл Маликова иҗатына 40 ел. Иҗат ул шундый нәрсә, гел үскәгенә үрмәләмәйсең, кайрада җыгылып төшергә дә туры килә. Свердлов өлкәсе Үрмәкәй авылында яшәүче татар гаиләсе белән таныштырырбыз. Халык шырларын үлеп йөрдәм татар халкын. Тарихи ватан сәхифәсе Архангельск шәһәренә чакыра. Казан федераль университетының журналистика һәм медиа коммуникациялар югары мәктәбендә журналистика белгечлеге буенча яңа милли медиа юнәлешендә белем алу өчен яңа гасыр телерадиокомпаниясе акционерлык җәмгыятенең максатчан грантын оту буенча конкурс уздырыла. Грант алу өчен кайда яшәүенә карамастан Россия гражданы булган татар телен камил белгән 11-нче сыйныф укучыларга риза бирә. Аларның иҗади мәкаләләр яза белүе яки гади видеоматериаллар ясау тәҗрибәсе булырга тиеш. Грант алырга теләүчеләр рус теле һәм рус әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханын бирү мәҗбүри. Тулырак бу гаҗәеп мөмкинлек турында безнең видео язмада. Грант отар өчен иҗади конкурс 2018 елның 5 апреленнән 15 майга кадәр барачак. Сез бу хакта яңа гасыр сайтында бөтен нишкәлекләре белән белә аласыз. Журналистика ул могҗиза, бөтен хыяллар тормышка аша яңа гасыр белән. Телевидение студиядан башлана диләр. Хак сүз хәзерге минутларда монда татарлар программасы языла. Әйдәгез алар белән сәяхәт кылыйк. Ә бит әгәр дә сез грант отсагыз, нәкъ менә шушы редакциядә эшләү мөмкинлеге дә туачак. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Әлбәттә, телевидение ул могҗизалар дөньясы, аның уңай яклары да, тискәре яклары да бихисап, әмма бу эшнең нечкәлекләренә төшенергә телисез икән, үзегез бирегә килеп эшләп карагыз. Мин кечкенәдән үк биредә эшлим, әмма 11-нче сыйныфны тәмамлагач кына мине бирегә инде рәсми рәвештә эшкә алдылар. Һәм Аллага шөкер, бүгенге көндә кадәр татарлар тапшыруында үз эшемне, яраткан эшемне дәвам итә. Алып баручыларның портретлары эленгән озын-озын коридорлар. Кашандыр мин дә шушы коридорлар буйлап узарга иде. Шушында иҗат итәргә иде дигән хыяллар белән яши идем. Менә ул хыяллар тормышка ашты. Инде студияда булдык, ә хәзер татарлар редакциясының иҗат төркеме белән танышыйк. Сия, синең журналистика иленә сәяхәтең ничек башланып китте? Менә мин иң электән кечкенә вакытымнан башлап киләм. Журналист булу теләге минем барлыкка килде менә инде зур сыйныфларга күчкәч. Һәм ул мәхәббәтне миндә укытучым Саматова Зөлфирә тәрбияләде. Журналист һөнәре ул күпләр кызыга торган һөнәр, һәм аны иң беренче чиратта яратырга кирәк. Һәм менә бүген Татарстан яңа гасыр каналы тәкъдим итә торган мөмкинлек һәр журналист булырга теләгән кеше өчен менә дигән. Чөнки мондый җиңел юлны кулдан ышкындырмаска кирәк. Әлбәттә, телевидениедә эшләү инде ул бер чынга ашмаслык хыял иде кебек. Орша радиосында эшләгәндә барлыкка килде бу хыял. Инде менә 11 ел гомерем шушы телекомпаниядә, шушы диварларда узган, күпме танышулар, күпме бөек шәхесләр белән очрашулар, сәяхәтләр, дуслар миңа бүләк итте бу эшем. Һәм инде яраткан эшең булу ул бит үзе бер бәхет, һәм шул яктан мин үземне чын мәгънәсендә бәхетле хис итәм. Әгәр кыскача гына милли кадрлар әзерләүдәге яңа проект хакында конкурсның беренче туры читтән торып уздырыла, анда катнашу өчен якын дустым дигән темага эссе язарга кирәк. Икенче тур шулай ук читтән торып уздырыла, иҗади конкурс «Мин кадрда» дип атала. Өченче тур йомгаклау конкурсы телекомпаниядә узачак. ТНВ-дә эшләгән журналистлар алар бик иҗади кешеле булырга тиеш. Амбасы беренчесе, икенчесе русчада, татарчада матур итеп сөйләп, үз фикерләрен туплап, безнең караучыларга җиткерергә тиеш.
нашуны специалистлар эзләү өчен без хәзер менә үзебез шулдый бер программа төзүдек. Хәзер чөнки безнең федераль университетта бу елдан бюджетлы урыннар бетә журналистикада. Татар журналистиканы хәзер түләп кенә өйрәнергә була. Бу бик кызганыч дип әйтәрәм мин, бик кызганыч. Әмма ләкин шундый шартларда яшибез, шуңа күрә без инде бу елны конкурс үткәреп, үзебез түләп, 3 кешене, пока 3 кешене журналистика, татар журналистиканы кертергә уйлыйбыз. Киләчәктә мин уйлаганча безнең бөтен коллегалар, төрле редакцияларның мөдирләре булышсалар, без инде тулайым түләп татар журналистикасы группасын булдырырга тиешбез. Чөнки татар журналистикасы каларга тиеш. Хәзер безнең журналистика эше шулхәтле катлауланды, чөнки техник чаралар катланып бара, интернет килеп чыкты, анда да эшләргә кирәк, социаль шәбәкәләрдә дә эшләргә кирәк. Анда үзенең бер һәрбер эшнең үзенең бер спецификасы бар. Менә шулай тулайым өйрәнер өчен укытырга кирәк шуны, өйрәнергә кирәк. Хәтта микрофон тотарга да өйрәнергә кирәк, камера белән эшләргә дә өйрәнергә кирәк. Кадрны туплауда да өйрәнергә кирәк. Любой профессиядә үзәге профессиональ кешеләр булырга тиеш. Филологлар да булырга мөмкин, историклар да. Мин бит үзәк турында әйтәм. Агачның менә үзәгендә профессиональ кешеләр булырга тиеш. Аларны әзерләргә кирәк. Әзерләмичә булмый хәзер. Шуңа күрә менә шундый программаны тормышка ашырсак, мин уйлаганча үз өлешебезне кертербез дип татар телен саклауда. Тенвыдан грант от. КФУ-да түләүсез оқы. Татар журналисты бол. Тенвыда эшлә. Һәм безнең гаиләгә кушыл. Әйдә, Тенвыда. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Казан. Март айы Удмуртияның Глазов шәһәрендә татар мәдәнияте айлыгы дигән исем астында узды. Моннан берничә ел элек кенә шәһәрдә милли активлык сүлпәнләнгән иде, ә хәзер көндә диярлек Глазов татарлары бөтен районны яңгыратырлык чаралар уздыралар. Шушы көннәрдә Штанигурт поселогының Искра мәдәнияте йортында Мирас татар мәдәнияте төбәгара фестивале узды. Анда республиканың төньяк районыннан, Киров өлкәсеннән дистәләгән иҗади коллективлар, ансамбльләр, иҗтимагый хәрәкәт вәкилләре катнашты. Менә иң кадерле ядкәрләрнең берсе, бу Коръән, чамалап моңа инде 200 ел, бу кулдан язылган Коръән. Фестиваль гаилә һәм дини ядкәрләрдән торган күргәзмәне ачу белән башланды. Әлеге шамаилләр күргәзмәсен Удмуртияның төньяк районнары имам мөхтәсибе Илмир хәзрәт Касимов оештырган. Шамаилләрне ул Кистем авылы мәчетендә җыя, бик күбесен аңа Удмуртия мөфтие Фаиз хәзрәт Мөхәммәтшин бүләк иткән. Илмир хәзрәт күргәзмәгә иң кадерле һәм авторлары билгеле булган шамаилләрне алып килгән. Авторларның барысы да Удмуртия җирлегендә яшәгән. Иң күп шамаил ясаган кеше Глазов районында яшәгән Габдулла хәзрәт Хамитов Ушмави. Бу бик данлы хәзрәт була, бик укымышлы, бик гыйлемле хәзрәт була. Һәм инде ул шәмәйел ясап белән шулай ук шөгыльләнә имамлыктан башка. Шулай ук аның шәмәйелләр күп кенә яклары сакланылган. Үзенең почерке булган шул шәмәйелләрне танырга булганың, ике катлы калам кашына шәмәйелләрне куя торган булган. Һәм инде агач рамнарын үзе ясый торган булган. Кул остасы булган. Иң кызыгы сугышта беренче бөтен дөнья сугышында катнашып уң кулы контуженный буланы һәм сул кулы белән яза торган була шәмәйелләрне. Кемдер күргәзмәләр эшчәнлеге белән таныша, икенчеләр башка район татарлары белән аралаша. Күпләр өчен фестиваль тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгы. Менә нинди матур костюмнар, нинди матур җырлар, бөтенсен карап үзебезгә дә Алла берсә, может, үзебез дә киләсе фестивальләрдә катнашырбыз дип уйлап. Ә үрнәк булырдай коллективлар фестивальдә шактый иде. Без татарлар дип исемләнгән концертта Удмуртияның төньяк районнарыннан, Глазовтан Киров өлкәсенең Килмес поселогыннан килгән иҗади коллективлар, ансамбльләр чыгыш ясады. Сәхнәдән милли моң, җырлар агылды. Үзершәннәр кызыклы күренешләр дә биюгә осталыкларын да күрсәттеләр. Фольклор да читтә калмады. Балезино районының Кистем авылында борынгы йолаларыбыз бүгенге көнгә кадәр сакланган. Бүген без фольклор күренешен күрсәтәбез, солдат зату дип. Безнең әвәлге Кистемнең җыры ул, шул күренешне күрсәтәбез. Җырлар җырлыйбыз инде. Мирас татар мәдәнияте фестивале Глазовта беренче тапкыр үткәрелә. Чараны Глазов районының тарих һәм туган якны өйрәнү музей комплексы директоры Рәидә Иванова татар иҗтимагый үзәге белән берлектә оештыра. Фестивальнең киләчәге өметле, ди Рәидә ханым. Мы надеемся,
надеемся, что такой фестиваль станет регулярным, и мы сможем собирать на такие фестивали татары Удмуртской республики. Дуслык, бірдемлік бейрамы болған бұл фестиваль юғары дәрежеде өтті. Қатнашушыларға Удмуртияның милли мәдени автономиясы есімінен бөлекләр тапшырылды. Концерттан соң тілеген һәр кім халық ойындарында қатнашты. Удмуртиядан Назир Нығманов, татарлар тапшыруы. Менә исемнәр дөньясын, бигрәк тә татар исемнәр дөньясын ашу өчен татарчада, русчада һәм Гарәпчә генә түгел, хәтта фарсыча, кытайча һәм башка телләрне яхшы белү, шулайдан мәгълүматлы булу сорала. Исем дөньясы бик катлаулы дөньяларның берсе. Ул үзенә бер аерым дөнья, аерым бер мәддәләрне, яки материкларны тәшкил итә. Татарларга күркәм холык, йола, гадәт татарларда, исемнәрнең иң матуры татарларда, хезмәт сөю, эшләп яшәү татарларда, матур дөнья, дөнья яме татарларга. Мин шуның белән бәхетле. Мин үземнең фәнни өлкәмдә татар исемнәрен өйрәнү һәм аларны Текшерү өлкәсендә, билгеле бер системага калдыру өлкәсендә, шактый тирән эз калдырдым кебек шикелле, ә эз калдырган ирне ил онытмас, кабрене эзне суытмас. Татар барда бар да бар шул, татар барда бар да бар, татарларга татар гына була кала күркәм яр. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программа біздің икінші өлішінде. Гүзел Маликова ижатына 40 йыл. Ижат ол шунды нәрсе, гел үскегіне урмәләмейсен, қайрада жығылып шыргеда тұры келе. Свердла өлкесі Урмекей ауылында ешеуші татар ғайлесі білен таныштырыр біз. Халық шырларын өліп ердім, татар халқының. Тарихи ватан сәхифесі Архангиск шәһәрене шақыра. Татар дөньясында танылган шәхесләребезне яктырту аеруча күркәм күренеш. Татарстан Республикасының атказанган артисты, сәнгать эшлеклесе Гүзәл Маликова күп кырлы инсан. Ул балалардан алып өлкәннәргә хәтле музыкага, җыр сәнгатенә мәхәббәт тәрбияли. Үзенең ике улы Муса белән Гайсә шулай ук зур игътибарга лаек кешеләр. Быел Гүзәл Маликова иҗатташ дусларын җыеп, иҗат юлының 40 еллыгын билгеләп үтте. Бу юбилей кичәсендә без дә булып кайттык. Гүзәл Маликова – хатын, кыз, ана, сәнгатькәр. Бүген үзенең озын иҗат юлының 40 еллыгын билгели. Менә 40 ел иҗат эшчәнлегенә вакыт үткәнне, 40 ел үткәнне сизелми дә калды. Инде менә малайлар да үсеп җитте. Берсенә 25 яш, берсенә 35 яш гөрләтеп әле күптән түгел. Аларның иҗат кичәләрен үткәрдек. Үз заманында татар сәнгатенең үзәгендә кайнаучы телевизор экраннарында еш балкучы радиолгычларда җырлары яңгыраучы Маликовлар гаиләсенең иҗаты бүген дә игътибар үзәгендә. Гаилә нуры хатын-кыз диләр. Үз балаларында татар музыкасына, сәнгатенә мәхәббәт уяткан, шын милләт балалары итеп тәрбияләгән ана ул. Без әниебезне бик нык яратабыз. Ул әни генә түгел, әлбәттә җырчы. Шуңа күрә безне бик тәрбияләде, безгә белем бирергә тырышты. Кичкенә чактан ук безнең белән шөгыльләнде. Хәзерге Муса Маликов мин булмас идем дә, чөнки һәрбер баланы бит үстерергә кирәк, тәрбияләргә кирәк, белем бирергә кирәк. Әлбәттә, менә Муса кебекләре аның инде 100 елга бер туа торган шәхесләр. Мин моны әни буларак кына әйтмим, музыкант буларак әйтәм. Ә Гайсәне мин инде 2 яшеннән менә теләмим җырларга да уйнарга да биергә дә теләмим дигән Гайсәне
Мусаның жер театрына балалар жиып, бір жегірім бішіліп бала жиып, мені шылай жерға ұмтылып кетті. Қазір енді ғайсе өзімнің тұрмышымны, бұл менім ешәу рәушім де жерлау, ойнау тұрмышымны музыкасыз көз алдына кетір ауым. Әне менде ол менім бек сұрай тұрған күші, ұрыш әйтмішілейін требователіне. Мені жеріне жеткіріп, мені ұшылай үшілерге керегінде әнеем бірер сөз айтсе, бірер нәрсені сұраса, мені шынды енді ол менім әнеем, мен әнім бек яратам. Шынды итәғатлы, намыслы, милләт жанлы балалар тәрбиелеуінің сыры нәрсе де екен. Бірінші ширатта тәрбиені біз енді тілден башлыйбыз. Шынки өз тілін яқшы білген бала, ол енді итәғатлы, тәрбиелі болып өсе, мұна әтиянені құрмәт итәрге, дәуәтіні, дәуәнені, мұна шыларыны қазірге қатлы, олар енді ұлы күшіні ұлы күшейтіп, кіші күшіні күшейтіп, күшейтіп көріге тәрбиеленген балалар. Шыңа көрі оларыны бүтін күші ярата, ұлысы да күшісі де. Әйе, мұна біз бүгін бейремге келуші туғры тамашашының болқып тұрған юзләрінден көріп инандық. Гүзел ханымның ижатын сүйеушілер бе хисап, башқаша мүмкін де түгіл. Бүгін Гүзел ханымны ижатташ дуслары, ол жетекләген дуслық ансамбілі солистлары қытлый. Ешлік соқмақларынан бірге ерген туғры дуслары да өткенлеріні соғынып іске ола. Біз театр училищесінде оқығанда, нешектер бірінші курсын тәмамлағанда, май айыды ол шынды қияшлы, матур, жылы көнеді. Біз я Эрмитаж бақшасына шығайды, я Ляцхой бақшасына шығайды. Емі шында бір күні шыққаш, біздің яныбызға талшы болғыдай. Мешке білі ұзын толымлы шынды матур қасылды. Шында ол бізні бар бізні да шынды еттіріп өгітіліп, бізні ансамбілге шақырды. Мені мен Гүзеліні 40 ел білем екен. Гүзел Смагилын тұрында бек көпселерге бола. Ол үшін қадарлы мені яғамылы, ол өзісіне тартып тұра, магнит шекілі. Ағар бұна әзір әкілі келбесін, келесі келі. Гүлш алтыратып тұра, қашан келесін, бұршылып тұра. Гүзел Смагилының ижаты, аның қызметі, ол бізде шағыла. Біз бі жырлап қына тұрмайбыз, харакет білен жырлайбыз. Ол бетінде аның үшін бек ауыр қызмет. Бізні бетәлі, біз бет кішкенеден тігі шул қадар бейіп өскен кіші түгіл, жырлап өскен кіші де түгіл. Аңа бек ауыр қызмет, аның қызметін біз бек зұр бейәлейбіз. Гүзел ханымның шілтіреп оққан шешмедей мұңлы тауышы көплеріне әсер етті. Ұстаз боларақ балалардан алып, үлкенлерге хәтлі музыкаға, жыр сәнғатына мәхәббәт тәрбиелеген шәхес ол. Келешектә дә иҗаты сойыкмасын. Роза Дятулина, татарлар, Казан. Тарихи ватанларыннан читтә, тик ана теленә, мәдәниятенә, ғұрып-ғәдәтләренә туғры қалалған милләттәшләребез белән ғорурланабыз. Бүген безнең тапшыруыбызда Свердлов өлкәсе Түбән Сирга районының Үрмәкәй авылында ғүмер итүче җырлы-моңлы татар ғаиләсе белән очраштырырбыз. Газизжан Хамидуллин һәм Мәрйәм Фардинова белән Уралдагы җирле хәбәрчеләребез аралашты. Свердлов өлкәсе Үрмәкәй авылында яшәүче баянчы Газизжан Хамидуллин һәм җырчы Мәрйәм Фардинованы һәр кеше белә. Алар җирле Аккалфак фольклор этнография ансамбле солистлары. Татар жырынан башқа тұрмышыбызны көз алдына да кетіре алмайбыз дей әлігі бар. Ин жыраткан, яраткан жырларым татар жырларынан. Мен, конечно, мелодичный, әкірін, татар халықының халық жырын яратам. Халық жырларын өліп яратам татар халқының. Дем болі Фердинанд Салахов жырлаған жырлар, шындайын Бәшіренікен, халық жырлары мен шындайларына. Ну, қошақтағы, конечно,
эстрадный, мондай жырларда жырларга тур килә. Мәрьям ханым Уралда туа, мәктәпне тәмамлагач 40 елга якын Менделеев районында яши. Алабуга мәдәни агарту училищесын тәмамлый. Мәдәният өлкәсендә дә химия заводында да эшләп ала. Жырлаудан бер кайчан да туктамый. Тик профессиональ җырчы булу хыялы белән саубуллашырга туры килә. Бара килгәндә бөтенесе укырга керде бай консерваторияга дип. Керілмесен де кертебіз дегенлер болды, экзамен естеді, берілмесем деп. Бармадым, кеу қашаға мен тедім. Исер болған біздір. Анар алды, баламдар, балалар. Анар, балалар, айы. Әғозижан әфенді ғойләсінде барлық иратлар да гармунда ойны біле. Ауылда гармунчы болу бүгін алтынға тен. Ғозижан Хамидуллин да башта Уфа шығыры мәктәбі хәм клубында соңырақ үрмәкейді әшлі. Тик мінә Мәрьям Фәрдинова білән шығыш ясауғына қотлаулы беріләді ел. Жырлары ауыр олауы, күшлі жырларын ола. Но мен арта үренем аны. Мұн тыңлап үрінем, наслух. Наслух ұнеған баянес ол сыразы олауы. Әміне ұқып шыққанлар баянеслар слуха ұне алмайлар. Көбісі білінді сөйлешкенім бар. Ғазижан ауи білен Мәрьям апа 2010 елдан берілі бірге. Оларны музыка қауыштыра. Шулай тіріп фестивальға бардық. Перуральскіға. Вот, анда башты 4-5 күн болдық шекілі, атныға яқын. Ну, сразу мен анда үстелілерге ашауын әзірлеп, аңа асоба әзірлей бастады. Кетіріп қоям деген. Апаларыны тізіп ұтытам да үстелге. Мәрьямны яніше ұтытам, өзім яніше ұтырам. Нашылай шаярып-шаярып. Бүгін әлігі ғойләнің ижат багажында бой репертуар, түрлі дәрежедәгі фестиваль конкурсларда жиңулер, ауылдашларының хүрмәті һәм мәхәбәті. Ғазижан әфәнді һәм Мәрьям ханым көбік кішілер болғанда, Уралда татар халық сәнғәті әлі бик көп йыллар шәшәк атар. Гүлия Садыйкова, Әлфия Ғабдышева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Халқыбызның тарихи урыннары, истәлекле биналары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген без сезне Архангельск шәһәренә сәяхәткә чакырабыз. Игътибарыгызга тарихи ватан сәхифәсе. Архангельск мәшете шәһәрнең Тотар бистәсендә Карл Маркс урамы 40-нчы йорт адресы белән урнашкан. 1902 елның февраль айында Архангельск губернаторына татарлар Аллаһ йорты төзергә рөхсәт бирүләрен сорап 200 имзалы хат җибәрәләр. Ә инде июль айында Архангельск губерниясе хакимиятенә татар сәүдәгәре Мөхәммәт Закир Ишмәмәтов һәм мулла Мөхәммәт Абдул Вәлиев мөрәҗәгать итә. Җавап уңай була, җир бүлеп бирелә, ә мәчет татар сәүдәгәрләренең шәхси акчасына төзелә. 1905 елның 26 августында Аллаһ йорты үз ишекләрен ача. Ике катлы, ике манаралы бина тулысынча агачтан эшләнелә. Мен 1931 елның 22 майында мәшет мүсілманнардан торты балына. Манарасы һәм гүмбәзі сүтілә. Бина дәулет ойышмалары қорамағында була. 2010 елның 1 июнендә мәшет мүсілманларға кире қайтарыла. Бинаны тұрғызу үшләрі алып барыла башлай. Ләкин 2014 елның июль айында ағаштан түзілген ике қатлы мәшетіні яндыралар. Яңғыннан соң Аллаһ йорты жерлі татар ойышмасы, Татарстан Республикасы, түбә хакимияте, ірі инвесторлар ярдәмендә қабат түзілі. 2018 елның 3 февралендә биредә беренче азан уқыла. Алты йөз кешегә исәпләнгән мәшет үзенең элеккеге халәтен саклаган. 1905 елда нинди булган булса, бүген дә шундый ук. Әлеге гыйбадәтхана Архангельск өлкәсендә бердән бер.
Бір қонатым туған елім, екіншісі туған тілім. Қойларда ғана болсам да мен, күш бересің сен тотар тілім. Она тілі бізді рәхәтленіп оралашып ешейік. Сау болығыз.